Һаумыгыз дуслар, һез Валитов ТВ каналында һәм һезнең менән мин Тимур Валитов. Бүгенге көндә бар дөньяла цифровизация технологияларын уңышлы кулланылуы күзәтелә. Ул тормышыбызның төрле өлкәләренә үтеп инде. Без һезнең менән цифровизацияны хәзер үк көнкүрештә, эштә, дәүләт структураларында, мәгърифәттә, мәдәнияттә, бизнеста кулланабыз. Хатта ябай Wi-Fi менән идара ителгән күптәрдә булган мультиваркала көнкүреш цифровизацияның сагу мисалы булып тора. Башкорт милли проектларын цифрлаштыру менән эш нисек бара? Был өлкәлә горурланырлык берәй нәмәбез бармы? Әлбиттә бар. Был яһәттән башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды яхшы һөҗүмтәләргә өлгәшә. Уның директоры Гөлназ Юсупова. Фонд әлләсе IQ Балабаш һәм Инофон баш дип аталган балалар мобиль приложениелары буенча эш оештырды. Билдәле, Алиас уенының мобиль версияһы башкорт телендә сыга. Әлләсе дип атала. Әйтеп үтәйек, уның башлангысы Тамыр телерадио студияһы. Әлләсе тапшыруында күп катнашкандыр. Уенның яшь буенча сикләүләре юк. Уны башкорт телен өйрәнүдә лә, күңелле ял иткәндә лә кулланырга мөмкин. Әлләсе иҗади фикерләүде, логиканы, риториканы үстерә. Инофон баш мобиль приложениега ул 400-дән ашу иң еш кулланылган һүзләрне өйрәнергә мөмкинлек бирә. Был һүзләр темаларга берләштерелә, улар төрле тормыш ситуацияларын һүрәтләй. Казакстан айтишникларыннан берлектә эшләнгән IQ Балабаш мобиль приложениеһы ярдәмендә балалар тирә-як дөньяны башкорт теле аша өйрәнә. Кызыклы уен формаһында балалар башкорт телендәге һүзләрне 14 тематик классификатор буенча дөрес әйтә башлай. IQ Балабаш һүрәттәр, үзди анимация, логика, хәтер һәм моториканы үстерүче уеннар менән байытылган. Шулай ук фонд Башворд һәм деловой башкирский язык, яки эшлекле башкорт теле мобиль приложениелары буенча эш алып бара. Башворд приложениега 39 бүлектән тора, һәр бүлектә 3 дәрес, бөтәһе 117. 800 тест соравы, 1500 һүз һәм һүз бәйләнеш, улар телмәрдә тулырак үзләштерергә мөмкинлек бирә. Кыскаһы, машинала барганда, ял иткән арала һез башкорт телен үзләштерергә өлгәшәсәксез. Мобиль приложение деловой башкирский язык. Приложениела башкортса документтар төзү өлгеләре килтерелгән һәм приложениены еш куллансагыз, бик тиз арала туган телегездә һөйләшкән эшлекле башкорт шәхесенә әйләнерһегез. Был приложениены Android өчен Play Market'тан, iPhone һәм iPad өчен App Store'дан алырга мөмкин. Иң зур һөенче бөтә милли регионнардан беренче булып, бездә Homay акыллы колонкаһы булдырыла. Ул Алиса акыллы колонкаһының башкортса аналогы. Ул башкорт һәм рус телендә һөйләшә, тауган яктың тарихын һәм мәдәниятен белә. Милли ашу әзерләргә лә өйрәтә ала. Проектка республика башлыгы гранты ярдәм итә, акча бүленә. Әлбиттә, был казаныштардан һуң да башкорт теленең үсеше, башкорт теле басым астында дип һаман да мыжыган кешеләр булыр. Әмма ошо тиклем эшләнгән эшләрне күрмәү мөмкин түгел. Ризагызмы, дуслар? Был тарих яртылаш тултырылган стакан һыу менән сагыштырырга була. Кемдер тулы булмаган стаканды күрә, кемдер өчен ул яртыга тулган. Дуслар, үзебезнең таза, айык аңыбызны бысратырга бирмәйек. Республика көненә Курайсылар дәүләт ансамбле үзенең презентациясына әзерләнә. Был вакыйганың ни тиклем мөһим икәнен аңлар өчен сак кына Курай тарихына ла әйләнеп кайтайык. Белеп торабыз, Курай ул һәр башкорт һәм тотыш халкыбыз өчен милли уен коралы гына түгел. Ул безнең рухыбызны ла, тарихыбызны ла һаклаучы уен коралы. Һич шиксез, Курай кебек тынлы инструменттар төрле халыктарда ла бар. Әмма Уральский реброплодник дип аталган кыу үлән Уралда гына үсә. Урал таудары үзе үк Урал батырыбыз исеме менән кушыла. Тик башкорт башкаручылары гына Курайда гаҗәп оста уйнаулары һәм шулай ук көй уйнар алдыннан мотлак көй тарихын һөйләү Курайды тынлы инструменты гына түгел, халкыбызның тын алышына әйләндерә. Совет заманында Курай бөтенләй мискин хәлгә калган. Хатта Курайда уйнаучылар да бармак менән генә ханарлык калды. Гата Сөлейманов Курай буенча көйләрне туплап, бердән-бер китап шунда ук раритетка әйләнде һәм башка өйрәнү китаптары ла, көйләр дә сыгыра алманы. Әдһәм Искужин был хәлгә каршы үзенчә көрәште. Өфөнең 20-нче кала гимназиясында һәм 1-нче ханлы республика мәктәп интернатында малайларны Курайга өйрәтте.
Онан көскә тиерлек Өфө сәнгать училищесында курайсылар бүлеге асылды. 90-нчы елларда зур бәхәсләр куптарып, курайды скрипка белән сагыштырып булмай, нишләп уны институт кимәлендә укытырга дип каршы төшкән бик күп шәхесләргә карамай, Өфө сәнгать институтында ла курай бүлеге асылды. Шунан иһә курайга башкалар кыдыга башланы. Был күп алдынгы карашлы милләттәшләребезнең нык борсуны. Шуңа ла курайга тиҙерәк бренд алу бурысы торды. Һәм ниһаят билдәле сәяси эшмәкәр, рухлы Лилия Салават кызы Гумерованың һәм уның ул сактагы ярдәмчесе курайсы Марсель Вахитовның зур эшмәкәрлеге аркаһында курайга бренд алынды. Был бар милләт өчен зур казаныш булды. Хәзер курай симфоник һәм джаз оркестрдар менән дә, рок һәм башка альтернатив музыка менән дә яңгырай. Билдәле дөнья бастары Илдар һәм Аскар Абдразаковтар да халык йырдарын курай менән башкара. Курайда хатта кызлар да оста уйнап, уны төрле яктан күтәрә. Хазина төркеменең генә алайык. Ә инде дәүләт курайсылар ансамбленә килгәндә, әлбәттә курайсылар ансамбльдары төрле урыннарда бар. Сәнгать училище, институты, төрле музыка мәктәпләрендә. Әмма халкыбызның тын алышы булган курайдың иң югары нөктәһе ул әлбәттә дәүләт ансамбле булып тора. Һәм был указы менән Ради Фаритулы Хабиров үҙен халкыбызның тарихына тагы бер алтын битен язды. Чөнки ошондай ансамбль безнең милләтебезне лә, безнең милли музыка сәнгатен бөтенләй икенче кимәлгә күтәрә. Уның оештыручысы Башкортстанның халык артисты Салават Юлаев дәүләт премия лауреаты Азат Айткулов был ансамбль турасында күптән хыяллана иде. Ансамбль булдыруга бик күп көс салды. Әмма Рахимов заманында ла, Хамитов заманында ла абруйлы, мәшһүр курайсыбызның хыялы тормышка ашманы. Республика көненә ошондай зур бүләк өчен, әлбәттә, республика җитәкчелегенә һәм Азат Айткуловка олынан олы рәхмәт әйтергә генә кала. Элвин Грей тиһәләр, кемдеңдер йөзе яктыра, кемдеңдер йөзе һытыла. Тик бер нимә генә көн кеүек асык, Элвин Грейды белмәгән бер кеше лә юк. 5 яшьтән 105 яшькә тиһәк тә була. Был зур уңыш һәм казаныш, шулай бит дуслар. Черниковка бистәһендә туып үскән башкорт малае үз көсе һәм һәләте менән ошо югарылыкка барып итте һәм бүгенге көндә Россия калаларында тулы залдар ия. Радик Юлиакшин яки Элвин Грей ул һич шикһез Россия эстрадаһында уникаль күренеш. Бер нимәнән дә шикләнмәй, бер кемдән дә куркмай. Ул башкорт эстрада секторынан сыкты ла, яңа псевдонимы менән күрше республиканы яуларга тотынды. Ә бит Татарстанды еңел генә яулап булмай. Онда эстрада күптән инде шоу-бизнес кимәленә куелган. Татар публикаһы хайлана белә. Чөнки онда үз репертуарын, үз имиджын булдырган уңышлы йырчылар бик күп. Һәм бына Ситил исеме сагыу һәм үтәлә кыю имиджын булдырган башкорт егете ең хызганып эшкә тотына. Һәм бернисә ел үтүгә Татарстанның иң зур 5000лек залдарын тултырып иеп башлай. Ул гына ла түгел, Радик шулай рус йырдарыннан торган репертуарын бермә-бер арттыра һәм әлеге көндә рус тамашасыһы менән залдар тултыра. Бүгенге көндә ул Россия калалары буенча зур тур узгара. Яңырак кына Екатеринбург, Челябинск, Тюмень һәм башка калалар 2 көн буе Элвин Грейдың йырдарына гыу килеп кушылып йырланы. Тагы уның уникальлеге шунда. Уны балалар да, олылар да бик ихлас тыңлай. Элвин Грей бар халык яратып тыңлаган йырдарга бик яхшы кавердары менән дә тамашасы йөрәген арбай. Уфтанма, кайтам әле әлдермешкә. Ә яңырак тамашачыларга тагы бер моңлы бүләк яһаны. Ул да булһа безнең арынан бик иртә киткән Василия Фаттаховның иң популяр Туган як йырын руссага әйләндереп, Дом родной йырын сәхнәгә сыгарды. Шәп тә инде дуслар. Pişken, tiz örülüp üzgünler. Baylıktan jile pişken, tiz örülüp üzgünler. Как возвращаюсь я домой, дом родной, край родной, через поле по прямой, дом родной, край родной, знаю я, здесь ждут меня. Кем һуң ул бүген Элвин Грей? Беренчедән, башкортлар арасында иң популяр йырчы. Икенчедән, бик рухлы, илһөяр егет. Хәрби махсус операция яугирлары янына, ундагы врачтарга, Шаймуратов гимназия балалары өчен нисәмә концерт куйды ул. Өфө юбилее вакытында бар артистларны
Үз гонорарын махсус операцияга ярдәмгә бирүде һораны. Оның үз гонорарына әлеге вакытта кыйммәтле һәм фронт өчен бик кирәкле алдынгы дрон алынды. Өченчедән, ярдәмсыл, ихлас кеше. Иҗатташ дуслары уны ярдәмсыл кеше дип белә. Ул күбегенә үзен табырга ярдәм итә, заманса тавыш лицензиялары белән уртаклаша. Чөнки эстрада юлына яңа аяк баскан йырсыларга уны алу кыйммәт. Дүртенчедән, игътибарлы ул һәм ир. Популяр булса да, Радик төрле романдар менән арзан дан яуламаны. Ул яктан бик тәртипле булды һәм ниһаять үз язмышын тапты. Һәм бүгенге көндә бик бәхетле ир. Әллә ниндәй бай һәм данлыклы кызлар артыннан йөргәндер дә бит. Тик Радик ябай гаиленнән бик сибәр ябай кызга өйләнде. Дуслар, һөйләргә күп була. Әйдәгез бергәләп Радикка шылтыратып алайык. Радик, сәлам, хәлдәр нисек? Selam, Allah'a şükür. Gastrollarda әлі. Селтәрдә күреп торабыз, булай туп-тулы залдар яң. Allah'a şükür. Бүген ниндәй калала? Bugün Tümen, 2 gün Tümen'de. Ага. Южда. Челябинск яктарына. Озерск, закрытый город, кстати. Радик, шундай һорау, бына Өфө юбилей алдыннан һин бер акция игълан иткәнең. Онда гонорарды махсус хәрби операцияга ярдәм итеп ебәрергә безнең эстрадабызның артистларын әйдәгәнең һәм үзең дә шуны башлап ебәрдең. Шуның шул һөҗүмчеләре нисек кушылдылармы кешеләр һәм Конечно, Сандуар, мен даже немножко даже удивлен. Мен хәтлем күп кеше булыр дип, күп артистлар ярдәм итәргә кушылыр дип уйламагайным да, чөнки мен вообще думал, где-то бер 5 кеше булга хоть әйбәт булыр. Монда 40-тан ашыл безнең артистлар бик күптәре ярдәм итәргә әзерләр бит инде. Яшь артистлар әле Татарстан күршеләр тоже күп артистлар кушылырга хотели ошол вакытта инде. Һәм инде әлбәттә бик шатмын, что шулай кушылдылар безнең Россия артистлары, ул Полина Гагарина. Ул үзенең шулай гонорарларын Курская областька ебәрде. Һәм инде әле Газманов шулай кушылды шул акцияга. Ну, өсәкендә мин бик шатмын шундый бердәмәк булганда безнең халыкта. Башкортстанга да түгел, бөтен Россия, һәм инде әлбәттә зур рәхмәт яшь артистларга. Biz инде үземнең гонорарымда полностью мин шулай ук егетләргә, сораган әйберләрдә коптердар атып алып, прямо әйбәт кенә Мин белүемчә алдынгы коптер әйеме? алдынгы коптер Mavic дип аталган, Mavic 3 булган. Шуны хатып алып ебәрдек инде егетләргә. Улар одакламай алырга тиештер уже. Шәп. Күптәр кушылды, мин бик шатмын. Шәп, Радик. Афарин. Радикта бер һорау бар инде. Бына Янсура районында бер сарала һин катнашкайның. Мен белүемчә һин онда бушлай килдең, әйеме? Бернәрсә Казандан килдең. Һәм бына халык арасында әйткәндә бер видео таралды һәм һин шунда ихласлап торып бер планшетты һелтәп ебәрдең. Сделайте звук погромче. Я не знаю, кому нужно объяснять, чтобы все было нормально. Вот вы не представляете, там сидят 3 звукооператора, и никто не может решить. Манап. Не сделайте нормально. Ул һелтәүнең ниндәй сәбәбе булды һәм ул планшетнан нимә булды һөйләп ебәрһәң Радик шәп булыр. Это кешеләр бит инде. Кайбердә нервы не сдерживают. А мин үзем, не өчен шулай килеп чыкты, үзем алама ишеткәч, мин где-то 100%-тан, где-то 60% ишетәм шулай калы. Высокие частоты, это ж
ишитмейм. Как... Он вообще не восстанавливается. Вот кулак, кишный орган, да, вот бір генә орган, который не восстанавливается. Вот юрак-то можно пересадить, там, я не знаю, глаза можно отремонтировать, да, и операцию сделать там. Да все органы можно. Вот только кишный, вот кулак, вообще пока еще не придумали способ, как его восстановить. Что это алама ишіткәсінде концерт бара. Мен айттым бушпай келем деп. Но өзімдің условия бар ена. Айват аппарат қойған деп. А мында какой-то бәләкейгенә аппараттар қойгандар. Ну, вообще иштелмей. А еще халық бик якын сахнага тора. Улардар музыканы, ну, перекрикивали, да. Колонка иштелмей, халық иштелет. Мен айтам, ну, сделайте погромче. Бір тапқыр айттым, екі-үш тапқыр айттым уже. Үшіншісінде не выдержал уже. Я говорю, ну, сделайте что-нибудь. И шла это способ кетті. Планшет. Эштеш нойбал. Яңы планшет. Батыр, яңы планшет бар. Ол планшетна неме болды? Он вообще не подлежит к ремонту. Вообще восстановлению не подлежит. А ущерб несек восстановили? Ущерб өзімдің кетенен енді. Ну, я афарин улыбалась то, что восстановили. Вообще, когда вот кулак мне уже привык, конечно. Наверное, уже ну, привык к такому случайнию. Бірінші ел, екі сил қиын болған, но қазір уже. Даже мына севена суперга, мен ишітмекке могу. Или барабан ойнағанда хэт ишітмеймін. Мен айтам, давай киком, басом или рабочим чем-нибудь играй, чтобы ишітірге. Ну, әр кіші привыкает. Ко всему привыкает, и к хорошему, и к плохому. Да. Привык, и все. Ну, причем звукооператор, бля, и что мен аламайш там. Мен аларға айттым, звук поставьте хороший, и все. Бір условия бар, и все. Ну, шулай килеп сықты, һәм әлбиттә без һине аңлайбыз, Радик, халык та һине аңлай. Гомумән әйткәндә, бына халык исеменнән дә һиңа рәхмәт, бына ошондай акция үткәргәнең өчен һәм бу акцияның ошондай һөҙөмтәләре булганы өчен. Һиңа рәхмәт. Без һине яратып тыңлайбыз, һиңа ныклы һаулык һәм әлбиттә ижади уңыштар. Рәхмәт, большое. Халыққа рахметімді білдірем келесім ке. Мұнда акцияны ядғас, интернетта сразу көптер яда башланы, звонита башланалар. Артисттар ғана түгел. Снайкенде мына бик көп предпринимательдер, бизнесмендер яда башланалар. Нинди ярдам керек. Мен бик шатмын, что біздің халық шундай вот бердәмлектә көч әйтәләр. Вот бердәмлек булганы өчен зур рәхмәт теләмен. Һәрберсе ярдәм итәргәдер. Шулай булһа, без көчлерәк булабыз, әлбиттә. Әлбиттә. Шуның өчен рәхмәт халыкка. Зур рәхмәт. Хәерле сәгатьтәр, рәхмәт, Радик. Рәхмәт. Без киттек артабан йырларга, концертка төмендә. Давай, уңышлар. Безнең яшьләр өчен өлгү булырлык егетебезгә иҗади уңыштар гына теләргә кала. Гел шулай ихлас, дәртле булып кал, Элвин. Хәерле сәгатьтәр.